Нептун йөзү бассейнында узган ярышларда өлкәннәр йөзү буенча үзләренең осталыкларын күрсәттеләр. Ярышлар Россия пенсионерлар союзының район бүлекчәсе һәм район пенсия фонды ярдәме белән оештырылды. Менә бу ярышлар сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау юнәлешендә оештырыла. Моннан тыш әле районда тагын бик күп чаралар оештырырга планлаштырабыз. Районыбызда мондый ветераннар белән чаралар оештыру өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Ярышларда 2 дистәгә якын ир-ат һәм хатын-кыз катнашты. Чараны ачып муниципаль район башлыгы Азат Ахматҗанов, Марина Бәдретдинова, Фәридә Ганиева теләкләрен җиткерделәр. Гомуми нәтиҗәләр буенча ир-егетләр һәм хатын-кызлар арасында җиңүчеләр билгеләнде. Ир-егетләр арасында беренче урын Мөслимнән Тахир Шәйхразиевка бирелде. Икенче урынга Яңа Усыдан Михаил Кондратьев лаек булды. Өченче урында шулай ук Яңа Усыдан Рафаэль Смелов. Хатын-кызлар арасында өченче урында Мөслимнән Зәйтүнә Минһаҗева, икенче урында Шуганкадан Тәбрия Сәетгалиева, беренче урынга Мәлләтамактан Галия Вагыйзовага лаек булды. Җиңүчеләргә медальләр һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Я плаваю с детства. Спорт очень люблю. Это мое как хобби. Вот сегодня я пришла и так рада. Это дает одушевление человеку, здоровье дает. Надо жить, надо воспользоваться моментом. Шокран өчен рәхмәт. Без пенсионерларга хәзер ни кирәк? Әзрәк актив тормыш кирәк. Шуңа менә мин үзем инвалид булуга карамастан бөтен ярышларда катнашырга тырышам. Мин дәрс буенча да катнашам, велосипедта катнашам, йөзүдә. Спортның мин бүтән төрләрендә бик яратам. Һәрбер оештырылган ярышларда теләп катнашам. Минем авыл җирлеген Исламова Илүсәне һәр вакыт үстен күрсәтәсем килә. Инде 70 яшь тулып китүгә карамастан, мин калган иптәшләремне шушы спортка тартылырга индим. Бүген күп очракта өлкәннәребезгә аралашу, дуслашу, очрашу җитми. Даими үткәрелеп торучы мондый спорт чаралары аларны очраштырып, күрештереп кенә калмый, бәлки сәламәтлекләрен кайгыртырга, актив тормыш белән яшәргә дә ярдәм итә. Фәридә Ганиева, Вадим Илбаев, Мөслим телевидениесе.